TMTV. Әгәр сезнең аппетитыгыз югалса, сезгә кичекмәстән диетага утырырга кирәк дип әйтергә яраталар юмористлар. Булат, ялгышасың. Бер минут көлү 323 грамм сарык итен алмаштыра дип әйтә мунча ташлары. Да. Сәлам, дуслар! ТМТВ Исәнмесез. телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы аңлагансыздыр. Бездә кунакта бүген юмористлар, Мунча ташы эстрада театры артистлары, Татарстанның ат казанган артисты Гөлгенә Зайнуллина һәм аның бүген көндәше, ләкин сәхнәдәш коллегасы, дусты дип ышанып калыйк инде, улы каядыр, кайсы бер миниатюраларда, әйе? Әйе. Илгиз Гыйльфанов! Илгиз, сәлам. Исәнмесез, исәнмесез. Сәлам, Булат. Саумысыз. Я. Бигрәк романтик икән. Романтик, романтик. Сезне әле без беренче тапкыр гына күрәбез үзебезнең студиядә. Һәрхәлдә инде мунча ташы артистларының монда килгәне булса да. Я, Без егетләр, яшьләр әле. кызлар. Әй, сез әле яшьләр. Бик матур бүләкләр алып килгәнсез икән минем өчен. Дип ышаныйк инде. Ой, Булат, менә безнең бит инде Яңа ел иске елны озатабыз да, яңа ел с наступающим киләсе яңа еллар белән сезне котлап, менә алып килдек. Бүләк шундый тәмле, самый главный мандариннар безнең әйе бит. Һәм инде безнең киләчәк ел әле собачка, эт елы менә шулай. Яңа елда инде менә өрешмичә генә шулай итеп, матур итеп кенә табыннар артында барыбыз да исәнлектә, шатлыкта, бәхеттә, куанычта яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Юк, мандарин булгач бит инде елка да булырга тиеш. Шуның өчен менә кырыена елка куябыз, менә матур иттереп. Монда инде хоровод иттереп җырлыйсы гына кала кырыенда. Әйләнеп җөрсәк кенә инде. Ай. Бик Һәм әле Булат тагын бер бүләгебез бар. Тагын бер бүләгебез бар. Ай-яй, азындырасыз сез мине бүген. Мунча ташы коллективыннан, әлбәттә инде, безнең менә шу ТМТВ тапшыруын алып баручыларына шушындый тәмле банан пирогы белән сыйлысыбыз килде. Үзең пешердеңме? Үзем пешердем. Ох, Гөлгенә апа, син шулай менә. Менә, мин дә әзерләдем, менә торт. Минеке йогуртовый. Сез бигрәк каты әзерләнеп килгәнсез бер кешедә моны. Юк, әле ике капчык. Ә бәлкем тагын бәе. Ике капчык бәрәңге дә бар әле. Әйе. Ит бармы? Бар, бар, холодильникта бар. Бар. Кыш башланды, хәзер үгезләрне суйдык. Алып килдегезме? Алып килдек. Килдегез монда. Поле, поле чудес бар. Инде сөйләп поле чудес була бугай хәзер. Ай, бүген дә пешермәсәк тә була инде. Әйдәгез бүген мандариннар ашап, ашарга бар, әй, нәрсә. Ниләрен, ризыкларын кайтып кына китәрсез. Ярар, бүләкләре алынды, инде тәмле көрәшебезне башлыйк. Я, тапшыруыбызның шарты буенча сез әлеге яшелчәләрдән, фарштан менә монда күреп торасыз инде, э, ысланган дип әйтәбез инде без аны, тавык итеннән нәрсәдер әзерләргә тиеш. Чикләвек тә бар әле сезнең бераз. Чикләвек тә бар. Чикләвек бар. Фасоль да бар. Бу фасольмы? Фасоль. Фасоль. Ике нота бу. Ике нотаны берләштергән, ә? Илгиз, бу нәрсә бу? Кыяр? Бу кыяр, ни? Кыярлар уңган әйбәт. Мутант кыяр. Аһа. Моны ашыйлар да. Бер яктан нигә дә ашаган груша. Өлгермәгән грушага теге. Әйе. Ярый. Яисә лайм. Я, нәрсәләр әзерләргә кирәк, вакыт күп түгел. Ну, фарш инде ул бик җиңел әзерләнә торган негезе, бик тиз. Әйе. Шуңа күрә тиз генә миңа берәр рецепт әйтеп бирегез әле. Илгиз. Так. Гыйльфанов. Так, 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 так. Моны хәтлегә бер күргәч, күз йөгерә бит. Шуңа пешерә беләсеңме? Гомумән алганда пешерәм. Ярар, алайса әйт, нәрсә пешереп була? Так, фаршны алабыз әйме? Алдык. Бәрәңге бар. Әйе. Суган, помидор, мясо по-французски. О, о, пешерә беләсеңме? Юк, аны теге исеме генә мясо по-французски. Болай бит инде татарныкы бит инде ул. Татарныкы инде, әйе. Татарныкы инде. Ясый беләсең шулай берне. Нишләп ясамаска? Ясыйбыз. И һәм фасольдан Фасольдән? Фасольдән салат һәм тавык, фасоль. Бу э, нәрсәле? Нәрсә, шул. Әйе, шушы инде. Шул әйберне турап. Турап, әйе. Аһа. Һәм майонез. Ярар. Все? Ярар, ярар, аңлашылды. Так, э, Илгиз Сез безнең кич ничек тә мясо по-французски ясый алмыйсыз инде хәзер. Инде ярамый. Хәзер мин әйтеп өлгердем. Ясармын дигән булма. Алданрак. Бу тогда без шулпа пешерәбез. Шулпа, фрикаделька ясыйбыз, шуннан әйе бит менә хәзер матур итеп түгәрәк иттереп әйме. Җиңелчә генә бәрәңге салабыз инде аңа менә, кишер, суган салабыз әйме. Э, токмач булса салабыз, булмаса салмыйбыз. Менә шуннан пешерәбез без фрикаделька суп аш пешерәбез. Ә салатка килгәндә инде нәрсә бар? Шуннан салат Шуны аттым. ясыйбыз. Нәрсә бар, шуны турадым дигән Нәрсә салат. бар, шуны турадым дигән салат ясап торган булабыз бүген, әйе бит. Монда без менә бик тәмле монда тавык, чикләвек, фасоль бар менә, майонез шулай бит. Синең рецептка Ясыйбыз охшап бик тора инде. тәмле. Әйе. Салаты. Да. Яхшы, шуны салат әйтәсем бөтен килә, кешенеке күптән дә. бездә шулпа пешергәннәре юк, шуңа Вот, үзем дә зур түземсезлек белән көтәм. Вот, Нәрсә шул. килеп чыгар икән дип сезгә Шулпа. уңышлар әлбәттә теләп. Инде әле мин сезгә әйтергә онытканмын, сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар. Табалары да бар, кәстрүлләре дә бар, бөтенесе дә бар. Кыздырасыз, пешерәсез бүген. Әйтәм бит, бик тәмле рецептлар килеп чыгарга тиеш. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет аша да алырга мөмкинсез. Керәсез дә интернетта заказ бирәсез дә китереп тә бирәләр. Таба. Бик яхшы табалар. Бик Әлбәттә. яхшы. Минем өйдә дә Бармы? шундый табалар. Ай, молодец. Миндә дә бар. Менә Бик шул әйбәт сүзләрегез өчен Кидерми, сезгә- яндырмый, менә Сезгә дигән тәмле бонус. Агач Булат. кашык та бирәләр. Әле менә бер туй уздыргач әйме, безгә бүләккә кәчтрү бирделәр. Менә Кукмара кәчтрүле, утятница дип тә йөртәләр инде аны. Әйе. Аның өчен хатын 8 тапкыр бу яктан үпте, 9 тапкыр бу яктан. Кит аннан. Шәп Берәр дигән. тапкыр пешердеме соң хәтта? Нишләп пешермәскә? Һәрвакыт шуңарда. Үбе үбе белән. Пешерә, пешерә, хатыны бик Ярар. уңган, бик Ай. уңган, әйе. Ага, Гөлшә мактанасызмы? Мактыйсызмы, Юк, макташасызмы? серьезно, берегезне? хатыны бик уңган, бик булган. Молодец. Ярар. Ха, э, күрербез инде хатыны уңган икәнлеген, никадәр дәрәҗәдә уңганлыгын. Менә Өйрәткән Юк, микән пешерергә теге дип. Булат, хәр начар пешерсәм, хатын әйбәт пешерә икән моның дип әйтәләр. Әйе, ни хәтлек начар пешерсә, хатыны шул хәтле яхшы пешергән була. Шулай. Дуслар, аңлагансыздар, бүген шулай сөйләшеп кенә узар инде ул тапшыруыбыз. Пешерә алырлар микән, юк микән, алдагы минутларда күрерсез. Әле әйтергә дә онытып торам, бу Кукмараның бит бар фирменный кибетләре. Казанда ике кибете Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Адресы Рихард Зорге урамы 11 Б. Һәм әлбәттә инде Кукмарада да алырга мөмкинсез. Һу, киттек әле. Тапшыру башланганчы без бераз сөйләшеп торган идек инде. Кызыклы биография турында да шулай бит. Әйе. Балтач кызы ди, Балтач районы. Бияләем төшеп калды. Әйе, Пыжмара авылыннан Пыжмара авылыннан. Бияләем төшеп калды авылы була бу. Ага, так. Бик матур. Шул кызчык инде театр училищесында укып, Тинчурин театрында эшләп, аннан соң Түбән Камага китеп, анда Театр театрны юк урынына менә төзеп. театр төзегән кеше. Менә бу, менә шул нич көчле куллары белән театр төзегән кеше сезнең алдыгызда. Һәм инде ул театрның исеме Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театры исеменә күтәрелде. Аллага менә менә шул театр, шундый шөкер. легендар Тарих, кешеләр бар. тарих, тарих. Һәм хәзерге көндә инде менә карамагыз шул хәтле яшь күрүенә. 35 яшь булгач, аны пенсиягә озатканнар. Әйе. Зурлап. Әйе, зурлап. Олылап, зурлап. Һә, 35 яшендә киткән инде ул. Дөресрәге, тулаем күчкән мунча ташы Эстрада театрына. Әйе. театрына. Мунча керәсем килде. Я, әйе. Менә мунча Нәни- керәсем килде. Менә Булат гел Шәһәрдә гел- душ инде анда. Әйе, душта гел гомер буе ваннада, душта юынып, менә тәннәр карала, керләнә бит, сөякләр ката сез авыл башлый. әйме. баласы. Мин бит авыл баласы бит инде, мин шуңа күрә әйтәм, тукта әле. Рәхәтләнеп мунчага барып, мунчада парга, анда пар җибәреп, кайнар мунчада ләүкәгә менеп утырып, миллек белән, каен миллекләре белән, мәтрүшкәләр белән җилпенеп, ай рәхәт, ай яшәрәсең, Булат, яшәреп чыгасың. Сихәтләнәсең, шундый рәхәт мунчада. Шуңа күрә Искиткеч киттегез рәхәт. инде сез мунча. Әйе, шуңа күрә Ничә ел инде тукта мунча әле. ташында гомумән? Мунча ташында минем менә 10 елда без кино төшергән идек. Ну, Мунча ташының тарихы буенча Гамил мине инде 90 елларда ук чакырган иде. Шушы драм театрын төзегән вакытларда ук, нишләптер мин күбрәк сайладым инде драм театрына, Мунча ташына китмәдем. Һәм инде менә 10 Театр ул елда. бер урында, алар Әйе, йөриләр. алар Монда. йөриләр, әйе. Монда И шулай төбендә. иттереп инде Теге Юк, Булат, андый нидә сүз бар бит. Теге без укыган вакытта мин үзем Алабугада укыдым бит инде, театральныйда. Шунда әйтәләр, и, мунча ташы ул ди самодеятельләр. Теге Үзешчәннәр. Үзешчән коллектив шуның өчен. Әле шулар әйткәндер әле менә. Әйе, әйе, нәкъ тә шулай. Ә театр ул серьезно. Да, да, безне шулай өйрәттеләр, Чын әйе. культура шунда ул диделәр. Да, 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 да. Шуның өчен Шуның өчен шул. шул. Хәзер исенә төшергән. Хәзер, хәзер, ә, менә. Ай, хәзер. төшерергә яраталар. Менә шул 10 елда инде кино Майсыз калҗа дигән кино төшерергә мине Гамил чакырды да, менә шул Майсыз калҗаны төшердек без. Июльдә 10 ел эссе вакыт, әнекәй генәм, андагы Әй, эсселек а, невозможно. шулай иде шул. Ярый әле ул булды, подвалда булды безнең әйеме, аста шундый теге. Загад зерно инде ул. Загад зерно төшердек без аны. Вот, менә шул кинодан соң инде яңадан инде мин Гамил эшкә чакырган иде, но так как за выслугу лет пенсиягә чыга алмадым, чыгармадылар за выслугу пенсия 50 яшемдә. Шулай итеп тагын эшләргә туры килде һәм инде яңадан менә хәзер 50 пенсиягә чыккач, Аллага шөкер. Гамил! Да, инде күчтем. Гамил абый түгел, ул мин яшьтәш. Гамил. Да. Мин яшәтмәкче мин ярар. Гамил, все! Мин әзер! Да, и шулай иттереп инде. Килеп ал мине! Лимузиннар белән! Автобус белән! Да. Да, шулай итеп менә мунча ташында. Хәзерге көндә инде мунча нинди ташында. рольләрегез бар хәзерге көндә менә мунча ташында? Менә мунча ташында анда рольләр гаҗәп. Менә бит инде драмтеатрда бит инде безнең драматурглар язып бирәләр. Шулай бит пьесаны алабыз бит инде укыйбыз, чистка була, чит, чит, Читка. читка була да. Чистка була ул, әгәр дә Ну, ана чистить итәбез без аны. Потом чистим да, төшереп калдырабыз сүзләрне, өстибез инде. И без шулай иттереп инде нәрсәләр, образлар тудырабыз бит инде. Ә менә монда, ай-яй-яй. Монда авыррак мәллә? Монда авыррак, монда үзең табарга кирәк, монда Язарга кирәк. язарга кирәк, уйларга кирәк. Монда ике-өч мәртәбә авыррак бу театрда. Менә шуңа күрә, Шулай, әйе, сагындырамы? Әзергә, әзергә киләсең, ә Әзергә монда, хәзер. Да, монда уже кирәк, Үзең. үзең кирәк, да, эшләргә кирәк монда. Менә шулай җәмәгать. Әле театрда, юмор театрында уйнарга теләүчеләр беркайчан әйтмәгез. Эй, мин инде яшем инде узды бит инде, 40-тан мине кем театрга алсын дип. Әнә! Талантыгыз булса, рәхәтләнеп пенсиягә чыккач та. Да. Әле. Коллективыбызда ике пенсионер бар хәзер. Шулаймы? Берсе Рөстәм Рахманкул. Былтыр зурлап уздырдык юбилей. Әйе, әйе. Ә ул инде уздырып килгән. Әйе, Я, мин- я, аннан соң гына. Да. Аннан соң гынамы? Аннан соң әле мин, әле мин Әле быел ана гына яшьрәк. төште, быел гына Рөстәм картрак миннән, картрак. Зато әйбәт ягы да бар. Хәзер менә автобуста бушка йөри. Шулай бит Гөлгенә апа. Әйе, шул хәтле рәхәт. Һәр остановка саен төшәм дә менәм, төшәм дә менәм. Шул хәтле. Юк, аның белән Әйе. бушка менә. Проездной. Ә, пенсионер. Проездной бушка рәхәтләнеп йөрисең. Даже машина белән йөрмим хәзер. Трамвай, автобус белән йөри башладым. Бу Түбән Камада инде. Түбән Камада да, Казанда да шулай. Шулаймы? Әйе, Менә син. пожалуйста. Менә Ә межгород, ә Таиландка җибәрмиләрме бушка? Ой, Таиландка бара алмыйм шул. Менә минем әле кияү белән кыз барып кайтты Таиландка. Ә? Әле декабрь аенда гына. Бушка җибәрмиләр инде пенсионерларны. Юк, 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 тоже җибәрмиләр. Ну, мин утыра алмыйм самолетта. Гөлгенә Менә апа. Бик начар әйбер, самолеттан куркам мин. Әйбәт икән. Гөлгенә апа, Э, бер үтенеч бар әле сиңа. Әйе. Мин менә ашарга пешерә башласам, хатын тоз сала. Гөлгенә апа булыш әле, тозын Шулаймы? сала, Хәзер. бит чамалау. Так, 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 так. Фаршка Каярга? гына. Салып килик әле. Тозыңны бир син, тозыңны бир. Я, тозы үзенеке булса, я минекен аласың. Менә, Так, салам, Илгиз, әйт, күпме салыйм? Ә мин каян белим син? Юк, син миңа бит саларак куштың. Син миңа Ну, әйт, күпме чамала салыйм? инде шунда күзгә, на на глаз дип әйтәләр тик. Дөрес салмасам, чамаламаган дип әйтәсең моннан соң. Үзең ашыйсың. Ә, ну ладно. Мин синекен Йо, йо, йо. ашыйм. Әгәр дә җиң, аның җиңелүен теләсәгез, күбрәк салыгыз. Күбрәк салыгыз. Я, я. Җиңелүен теләсәгез. Мин аңладым, мин. Мин анысын дегустация ясыйм да әйтәм. Ой, бигрәк каты тозлагансың, җиңел Булат. дип әйтәм. Ә, Хатын кызны бер кашан җиңеп булмый. Сүз белән дә җиңеп булмый. Берничек тә җиңеп булмый. Тырышырга кирәк. Гомер буе шул Йо, йо. Алып бирегез, пожалуйста. Булдымы? Мә. Әйе. Алып бирегез. А, Рәхмәт Гөлгенә апа. Болгатуын үзең болгатырсың, җәме? Кая? Я, Илгиз, Ау. син сөйлә инде безгә. Хәзер мунча ташыңа эләгүеңне. Безнең коллективта Ульяна Князева үзе эшли бит инде. Әйе, әйе. Безнең укытучы Чулпан Минтагирович дигән укытучы, аның белән бергә укыган булганнар Казанда. Шул әйтте дә инде менә барып кара әле, бәлкем алырлар сине, синең сәләт бар дип инде. Минем хыял Син бәле укыган вакытта инде Йо, мин бәләкәйдән үк уже хыял бар иде. Без бит инде шул күреп үстең шул мунча. мунча ташларын күреп үстек үзебез. И хыял бар иде, ничектер. Хәзерге көндә эш тә шул, хобби да шул. Әйбәт инде. Мунча ташы. Дөресен генә әйткәндә, ничектер. Ул бит менә мин һәрвакыт әйтәм, теге яшьләр дә килә бит инде, яшь кызлар. Әгәр дә син акча дип йөри башлыйсың икән, талантыңны бетерәсең син. Да. Үзең батырасың талантыңны. Да. Әгәр дә инде син сәләт белән, бөтен җаның, тәнең белән бирелеп уйнасаң, тамашачы да сине күрәчәк, җаның тәнең белән. Сизәчәк. Сизәчәк. Шуның өчен Алтын сүзләр. шул мунча ташына Килдең. килдем, күп кенә образда. Минем бер Йо, менә килдең дә сразу алдылар да сине, һә? Я, О, молодец бездә ничек? дигәнсең. Я, алай түгел бит. Алдан карап утырасың. Бер 5-10 көн репетицияне карап утырасың. Аннан соң сорау бирәләр теге. Сүз бетә бит, инде әзрәк җал итәргә кирәк бер 10 көннән соң үзләренекеннән соң. Син нәрсә эшли аласың диделәр дә инде. Мин Искәндәр абыйның монологын әзерләп килгән идем, әби монологы. Аның бит инде ул Искәндәр абыйның. Аның сыман уйнаучы юк инде. Юк, юк, андый әби булмый. Шуны уйнап күрсәттем дә Искәндәр абый әйтә. Әйбәт! Яхшы, әйдә, диде дә, шуннан соң эләктем, кереп киттек. Кереп тә киттек. Әй, Гамил абый да бик ошатты. Аллаһ шөкер, коллективка. Коллектив рәхәт безнең. Менә Әнфис Калимуллинның бик матур сүз әйткәне бер банкетта дигәндә инде. Менә ди, күпме салат. Менә интеге, ниләр, помидор, кыяр менә өстәлдә матур бит. Ә аларны э, бергә булмагач әллә ничек. Ә менә аларны бергә кушып салат ясасаң, ул бит тәмле. Безнең коллективта да менә бер генә кеше бер нәрсә булдыра алмый үзе. Ә бөтенебез бергә, без команда. Менә шуңа коллектив дип Коллектив. Тиф авырту менә шул инде ул. Коллектив түгел, гаилә дип әйтергә кирәк кемнәр икән. Гаилә. Бер гаилә бит инде ул, бар безнең атабыз. Әйе, атабыз Гамил Әсхадулла булса, анабыз кем? Гөлгенә апай? Һа. Иң иң олысы. Иң олысы. Яшь искә төшеп торалар инде. Яшьләр инде. Гамил чынлап та ул әти кеше. Менә Бабабыз Рөстәм Рахманкул Кызгынчинский. Әйе. Бабабыз. Потому что ул пенсионер инде ул үзегез. Юк, юк, без бит аны нидә, бабай дип кенә йөртәбез. Әйе. Ул иң беренче. Үпкәләмиме? Юк. Юк, ул бит иң беренче бабай булган кеше коллективта ничек үпкәләсен? Что инде? Ул безнең балайлар белән дә, балалар белән дә уйный, бөтенебез белән белән дә бит. Ул киң күңелле кеше ул. Киң күңелле кеше. Менә Илгиз, Илгиз дөрес әйтә ул. Менә. Театрда чынлап та сәнгатьне яраткан кеше генә эшли ала. Җаны Йөргән тәне кеше. белән, җаны Җаны тәне. тәне белән. Менә чөнки драм театрлар алар, име? Менә алар утыра бюджетта утыра драм театрларын алсак, әй бит. Менә ни җаның тәнең белән эшлисең, тоже шулай гастрольдә йөрисең. Мин 87 елда театраль училищены бетереп килгән вакытта Тинчурин театрында шул 100 сум суточный бирәләр иде. Әйме? 100 сум. 100 сум. Ну, ул вакытта ул шундый зур акча иде, мәсәлән, 100 Зур сум. акча юк. Менә хәзерге вакытта да шул 100 сум ул. Һич Замана кенә дә арта үзгәрде. алмый. Һич кенә дә арта алмый. Или аны арттыра алмыйлармы, или ул арта алмыймы ул. И шул хәтле белмим. Менә гаҗәп әйбер. Чынлап та чын сәнгатьне яраткан артистлар гына театрда эшлиләр. Монысы дөрестән дә шулай. Фанатлар инде. Фанат, үзешнең фанат, фанатлар. фанатлар, әйе. Я, мин инде күреп торам, сез болай чынлап та бик оста кешеләргә охшап торасыз. Сөйләм өлкәсендә дә инде аш-су өлкәсендә, чөнки үзегез менә бу әйттермиме? Сөйли-сөйли эшләүче кешеләрне әле бик сирәк күрәм. Чөнки яисә эшләсәләр сөйли алмыйлар. Сөйләсәләр эшләре туктап Ну тора. бит Ә монда әгәр инде дә сөйләсәң- фрикаделькалар да булды. Анда инде сатылды. Мактыйм әле үзегезне бераз. Бүген безнең тапшыруыбызның катнашучыларына пешерергә, кыздырырга Кукмара табалары, менә бу кәчтрүлләре ярдәмгә килсә, инде сезнең ризыкларыгызны тагын да тәмле итәргә ярдәмгә киләчәк безнең тәмле спонсорыбыз Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатының менә бу ризыклары. Монда сөт тә бар, әшмәтән дә бар, катык та бар, ряженка, эремчек, сөтнең кайнаганы, кайнамаганы, бөтен төрлесе бар. Алар турында бераз гына соңрак әле мәгълүмат та ирештерербез. Ә хәзергә әйдәгез әле бу кызыклы әңгәмәне дәвам итик бераз берничә минуттан. Һәм инде бу пешерү процессында ничек барганын күзәтербез. Шулай ук берничә мизгелдән, ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Татмус ТВ каналында тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта мунча ташы артистлары. Бүген юмор катыш инде ризыклары белән дә мине сыйламакчы булалар. Я, Илгиз, нәрсә аптырап карап торасың? Нәрсә кирәк? Юк, нәрсәдер җитмәгән сыман. Ясыйм, ясыйм, салам, салам. Гөлгенә апа, син бит инде А, хатын-кыз. сиңа бит сыр җитми анда. Ә, сыр кирәк. Сыр кирәкме? Сырмы? Сыр бит менә монда. Алайсаң помидор да бар анда, Әй, кыяр да, шул. чия дә. Монда. Оялма әле, чия дә ашап җибәрегез. Юк, Булат, булмас Сыр бар, микән? бар, бар. Сыр бар, әйдә, син өстенә Бигрәк кыйбатка чыгам инде менә. кыйбатка чыгасың, конечно. А, Чынлап менә, кыйммәт, менә монысы өчен кыйммәт. рәхмәт. Менә бу. А. Угычы да бар, кыргычы да бар. Тюрка да бар. Менә рәхмәт. Тюркасы да три в одном. Угыч, кыргыч һәм тюрка. Рәхмәт бик зур иттереп. Бар инде шунда, җәме. Ә сырны бәлкем пешеп чыгар алдыннан гына салырбыз өстенә. Ничек уйлыйсың? Ничек уйлыйсыз? А? Ә, Мин сразу салам. Яра, Потому сыра. что анда фарш. Фарш ул тиз пешә. Сыра. Әй, вот теге, Бәрәңге тоже тиз пешә. Яра. Бәрәңге. Ышанып калдым. Да, яра. да. теге сеңдерергә тиеш бөтен. Без монда тәмен. хәзер без фрикаделькалы аш әзерлибез бүген. Әйе. Аның өчен Без анда суган белән кишерне дә кыздырып салабыз. Да. Шулай, шулай. Суганны баягы кыздырып та салабыз әле. Фрикаделькада да суган. Сез суган бик яратасыз ахрысы. Бик яратам суганны. Бик яратам, чөнки бик Үзебезнең файдалы. ризыкларны. Үзебезнеке, үзебезнеке, әйе, Аллага шөкер. Ярар. Ярар, үзебезнеке дигәннән, үзегезнең гастрольләр турында да сөйләгез әле. Менә кая көтелә сезнең концертларыгыз, кайларга барасыз? Традицион рәвештә Казанда да буласыздыр инде февраль аенда. Әйе, без бит Шулаймы? Яңа елга хәтлек үзебезнең якта Каманың Түбән Кама яклары, Чаллы яклары. Ә Яңа елдан соң без Аптап киләсез программага. Әйе, яхшылап, шомартып, әйбәтләнгәч Казанга киләбез. Февраль аенда безне һәрвакыт Казанда теге теге чәчәк атып җимеш биргәч дигән сыман инде теге. Самый тәмле вакытында. Әйе. Иң тәмле вакытында. Быелгы программа исеме? Чамаламадык. Чамаламадык. Нигә тозны күбрәк салдыңмыни? Шулайрак булды. Менә карыйбыз инде пешкәч хәзер чамаламадык. Чамаламадык та программа үзәгендә нәрсә анда? Шулай ук төрле-төрле темаларга керәсезме? Обязательно төрле темалар, но инде быел инде безнең Нәрсәгә бәйләнәсез бигрәк тә? 17 ел бит әле. Президент сайлаулары. Йо, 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 сайлауга футбол. Йо, йо, йо. Футбол, чемпионат. Без бит гел нәрсәгәдер бәйләнәбез. ЖКХ. Ничектер Беренче миниатюра без уйладык, уйладык та теге. Без бит инде мунча ташлар элек бер проблеманы алайык та, шуны күпәйтәйек. Ә монысында киресенчә эшләдек. Күп проблема, но бер миниатюрада. Да. Менә мәсәлән. Менә үзең әйтмешли, юллар да кергән, ни, уңышлар да кергән, бөтен нәрсә, хезмәт хакы да бөтен әйбер кергән. Менә бер миниатюрада шуны күрсәтәбез. Гомумән, ул миниатюра ничек туа сездә менә? Сорыйсы килә. Менә ярар, ха юмор кирәк. Әле нуль бер нәрсә дә юк, чип-чиста кәгазь. Ну, мунча ташы бит. Юмор уйлап чыгарга кирәк. Шуңа күрә ул бит инде ни өчен кызыклы, менә халык бит килә, халык бик күп йөри мунча ташына. Это гаҗәеп әйбер бу, әйеме? Үзеннән үзе үзләрен халык үзен үзеннән үзе көләргә килә. Чөнки мунча ташы шундый итеп эшли аны. Бүгенге көн кадагына булган вакыйгаларга нигезләп, менә шушыны халыкка җиткереп бирә юмор итеп. Менә кем уйлап чыгарасыз, нәрсәдән китә? Беренче, беренче җөмләсе. Беләсең нәрсәне алына? Нәрсә, нинди кызык әйберләр ишеттек быел? Менә кеше, менә урамда йөргәндә безнең бит инде ничек халык белән якын без. Халык безгә менә кара әле, не, Илгиз, безнең авылда шундый әйбер кызык хәл булды бит әле. Менә сөйләп китә дә, беренче нитегез дә. Менә шуңардан әз генә булган әйберне күрсәткәч, ул ничек тә рәхәтрәк. Ага. Менә күбрәк булган хәлләрдә. Да. Каядыр ишетеп алдыгыз да. Таянып. Ә сезнең бармы юморист блокноты менә язып барасыз һәрбер ишеткән нәрсәне? Менә узган елгы, мәсәлән, эләктегезме дигән нидә безнең концертта ни Рөстәм, безнең теге яшь Рөстәм. Ул кибеттән күреп кайткан әбиләрне. Менә бер кибеткә кергән инде чират. Менә дә уларны прямо видео төшергән, анда ди гаҗәп хәл ди. Именно шуны тоттык та алдык та эшләдек. Әйдә, әйдә, ярый. Юк, Гөлгөл апаныкы шопыр-шопыр кайный, минекен дә беренче тыгып җибәреп булмас мичкә. Бисмилла әйтеп. Чөнки мин үзем управлять итә белә башладым моны хәзер, Ильяс, карале, шундый күңелле монда. Монда цифрлар бар. Беренче караганда утырайын, кайсы кнопкасына басырга. Шулаймы? Әйе, шул. Менә бит Булат өйрәтте миңа монда. Монда цифрлар бар. Инде бу яшенә җитеп инде өйрәнгән инде хәзер. Мин әкрен генә салатка тотына башладым. Гөлгөл апа пешерсә ашап. Кирәк, кирәк, салат. Син турадың да салдың дигән салат. Рәкс, без монда берникадәр бирем дә бар, әйеме? Ага. Рибус кебегрәк әйберләр менә сезгә шундый табышмак. Сиңа хәзер бер сүз белергә кирәк. Ага. Менә кара, әнә тегендә экранга хәзер, экранда күрәсең син өч картинка. Берсе аның су. Ага. Икенчесе токмач. Ага. Өченчесе ит. Ага. Менә боларның өчесен хәзер берләштерәсең дә, нәрсәләр килеп чыгарга тиеш тиз генә. Минем уйлавымча сарай. Сарай. Су токмач һәм ит ни? Нигә? Ит, үгез, әйме? Токмач та. Бодай. Бодай. Шул ук сарайда әйме? Аннан соң йомырка. Фураж бөтенесе шунда. Су малга чертәсең. Молодец! Ә теге ашау белән бәйләштерсәң, аш дип уйлыйм инде, ашта бөтенесе бар. Менә Гөлгенә апа пешерә. Бәрәңге салды. Ит салды, су салды. Токмач салам диде. Әле суган да булган. Монда уенчык тапты әле ул. Уенчык шундый күңелле. Киметә, зурайта, киметә, зурайта. Бисмиллахиррахманиррахим. Кызыгын тапты. Кыздырып салдык хәзер монда суган белән кишерне бик тәмле. Инде монда студиягә чыкты бөтен тәмле исләр безнең шулай бит. Так. О, менә сап-сары булды. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ай, тәмле була инде. Давайте әле нәрсә. Буладыр дип ышанып калабыз инде. Әйе, Алла бирсә. Андара куеп торыйк. Так. Җиңелмәскә иде инде. Әйдә, әйдә. Әйдә, әйдә, белеп кара. Шундый өч. Өч монда өч картинка. Кишер. Кишер бар. Борчак. А борчак юк монда. Ага. Һәм бәрәңге. Менә нәрсә килеп чыгарга мөмкин менә бу? Ну, кишер, борчак һәм бәрәңгедән. Кишер, борчак, бәрәңгедән килеп чыга бакча. Бакча? Бакча. Әйе, дөрес. Бакчада кишер дә үсә, борчак та үсә. Шулай. Бәрәңге дә. Вот натураль нәкъ шул. Бер ярдәм итәм хәзер. Әйе. Так. Менә бу әйбер Э, э, кишерен пешерәбез. Пешерәбез. Бәрәңгесен пешерәбез. Пешерәбез. Һәм яңа ел алдыннан обратно калып бара бит яңа ел. Бер тәмле шундый салат ясыйбыз традиционный. Французский. Оливье. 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 Молодец. Үзебезчә әйтә, зимний салат, нинди оливье, зимний салат. Ул әйтмә әле, мин культурно хочу монда. Зимний салат, яра. Оливье. Оливье. Булды. Оливье ясыйсызмы гомумән? Ясыйбыз. Бәйрәм табынында. Обязательно это. Сезнең бәйрәм табынында нәрсәләр була гадәттә? Менә э, дөресен әйткәндә Булат бит инде һәр көнне хәзер әлхәмдүлилләһ бәйрәм табыны, әйме? Теге элеккеге шундый түгел. Элек кенә ул инде яшьрәк вакыт 90 елларда бер селедка аладыр да, аны инде шул хәтле саклыйдыр инде, аннан соң башына тиресенә хәтле ашап йөридер инде, әй бит инде. Хәзер инде һәр көнне шундый әйбер, но шулай да традиция саклана, әлбәттә инде бәйрәм шуба була. Шуба. Оливье була обязательно, э, тавык була име. Но э, каз кыздырган идек бер елны, что-то минем гаиләдә каз яратмыйлар нишләптер. Или авылда безгә җибәрегез, бездә яраталар. Наверное, шулай әйтермен. Авылда үскән кыз буларак, э, наверное, что-то каздан туйганбыз ахрысы. Менә не обязательно инде үзебезнең пешергән менә шундый тәмле пироглар була, тортлар була, гомумән үзебез пешергән әйберләр. Эй, молодцы. И балык, мин яратам балык, балык. Балыкны кыздырып, балыкны тозлап. Тозлап, тозлап. Үзегез Туш итеп үзем. Гөлгенә апа, иң главный берне әйтмәде. Пилмән. Пилмән буламы менә? Пилмән була. Менә иң әйбәт. Пилмән, пилмән тоже обязательно. Синең гаиләңдә пилмән ясыйсызмы үзегез? Ясыйбыз, хатын белән менә хәр. Үгез үгез суйдык, шуның итеннән. Ә үгезегезне кайда балконда тотасызмы? Юк, авылда, әти, әни, Аллага шөкер, менә хәр әби белән бабай кайтып үгез суясы бар. Эш эш катты. Хатын да авыл кызы. Авыл кызы, мин дә авыл малае. Якында килеп тора. Әйе. Бер теге. Ява. Әйе. Бер туйда шулай күптән инде. Бер туй бара шулай иттереп инде мин свидетель булдым микән, кунак микән, хәтерләмим инде. Берәү һәрвакыт әйтәләр бит туйда, менә ике якны да тигез күрегез, ике якны да тигез күрегез. Бу торды да ни диде? Кайсы яктан ит бәрәңге була, шул якны күбрәк күрегез, шул якка күбрәк кайтыгыз диде. Безнең теге авыл белән күңелле кешеләр дип әйтүем. Әйбәт булган. Юмор яратучы. Я инде әйдә, э, Казан гастрольләре турында да безгә. Әйтеп узыгыз даталарын, чакырыгыз менә тамашачыларны. Ага, безнең Казанда гастрольләребез була. Уникс концертлар залында 15 февральдә башланып, 25 февральгә кадәр рәхим итегез. Көтеп калабыз сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кыш бабайлар сорагыз мунча ташларына билет. Әйе. Хат языгыз. Хат языгыз. Бәлкем бирер. Әйе. Өстәп тә җибәрер ди әле. Куып җитеп. Капчыгы белән. Менә шулай. Көтеп калабыз. Э, без дә инде мин уйлаган идем бүген чынлап та сез миңа чакыру билетлары да алып килерсез дип. Ярар. Булыр, булыр, Алла бирсә. Конечно. Көтәбез әле вакыт бар бит. Әйе. Печатывать итәләр. Вот. Гамил абый турында сөйлисем килгән иде. Ага. Ул тормышта нинди кеше менә? Гамил ул Әйтегез әле. Искиткеч дәрәҗәдә менә бик җитди киң, юк, юк. Җитди дә кеше ул, әйе бит, ул бит җитәкче, ул шул хәтле киң күңелле кеше. Гаҗәеп киң күңелле кеше. Һәм шул ук вакытта зур талант остасы Гамил. Ул бик нык ярдәмчел. Менә авыр вакытлар килгәндә ул һәр вакытта да сиңа ярдәм итә. Чөнки менә бу 2017 ел минем өчен бик авыр ел булды. Чөнки ел башында, февраль аенда минем әнием мәрхүмә булды. Менә шушы вакытта күренә инде ул җитәкчеләрнең һәм э, театрның нинди икәне менә шушы вакытта күренә. Әлбәттә, миңа әйе, иң зур ярдәмне шушы Мунча ташындагы артистлар һәм инде аның җитәкчесе э, Гамил э, ярдәм итте. Аларга бик зур Аллаһның зур-зур рәхмәтләр яусын. Бу кеше тормышында була торган шундый авыр, аны әйтеп аңлата торган түгел. Шулай итеп, менә мин инде әниемне югалттым э, февраль аенда. Бик авыр булды миңа бу 17 ел. Һәм шуннан соң яңадан инде тормыш бит инде бер генә урында бармый, алга барабыз инде. Тормыш дәвам итә. Әйе, менә ике кызыбызны кияүгә бирдек, Аллага шөкер. Ике кызыбызны кияүгә биреп. Хәзер инде Сезнең ике кызны. Әйе, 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 менә шул вакытта ук. Әби хәзер. Әйе, әйе. Менә кызны кияүгә биреп, мин инде э, менә ноябрь аенда безнең инде олы кызыбыз безгә инде менә кияүебез белән внучка подарить иттеләр. Чудо, чудо. Эй, бала баласы. Андый бала бездә генәдер, бүтән кешедә юктыр. Минем бер туганым шулай дип әйтә, авылдагы Мәдинә дигән бер туганыбыз, аларның да туганы внуклары. Андый бала беркемдә юктыр, миндә генәдер дигән, чынлап та шулай икән ул. Һәр кешенең баласы. Искиткеч. Баласының баласы. Бала дигәннән теге Тагын бер мәзәк. Юк, мәзәк теге түгел, теге Гамил абый буенча инде теге берләштереп дигәндәй. Без үзебез гастроль вакытында Буадаек, хатын шалтыратты. Все ди, бала табырга вакыт килеп җитте, нишлим ди. Мәйтәм, барасың, барасың инде мәйтәм. Әле бераз, берәр атна дип әйттеңме? Юк, кайтыйм инде дигән и булмый ди. Гамил абый чынлыкта да шалтыратып, ап киттеләр хатынны, карадылар, таптырдылар. Һәрберебез өчен борчылып тора менә. Бу бит инде гаҗәеп, гаҗәеп. Өйдәге проблема булса, син эштә дә уже борчылып йөри башлыйсың. Гамил абый булыша ул менә һәрберебезгә. Инде ул һәрвакыт сорый, проблемалар юкмы? Әйбәт кенә китәбез концертка. Инде бездә һәрвакыт сорау бар, паспортларыгызны алдыгызмы ди ул борчыла. Һәрберебез өчен борчылып тора. Рәхмәт аңа. Бит әле анда сезнең әле айлар буе да җөрисездер буладыр. Менә иң иң максимальный ничә көнгә чыгып киткәнегез булды? Максимальный? Ноябрьдә кайтып та кермәдек. Ну анда инде ноябрь аенда. Син кайтып күрмәгән, без кайткаладык әзрәк. Ә, сез монда. Гөлгенә апа Казанда яши. Әйтмәдегезме? Юк, Казанда яши. Без бит, ә, да, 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 да. Теге Гамилә ашатучы, эчертүче бит инде ул безне теге. Әйтәм бит, әти. Әти. Теге үрдәк бара бит, кыр үрдәге. Артыннан бәләкәй генә үрдәкләр тезелеп. Бездә нәкъ шулай инде теге. Артыннан ияреп. Ияреп барабыз шулай иттереп. Иртә белән әйтәләр, кайчан завтрак, кайчан обед, ужин була. Гастрольләр бетеп өйгә кайтабыз да, Гамил юк, шылтыратасы килә, Гамил кайчан була? Аш, ашыйбыз без бүген. Ашау кайчан була дип шылтыратасы килә Өйдә яткандамы? Өйдә ятканда да, әйе. Күнегелгән. Күнегелгән ашап йөреп менә Мин язып җибәрәм. Так, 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 бу бик нык була. WhatsAppта, ха бит WhatsApp дигән әйбер бар, җайлы. Группа бар инде. Группа бар, әйе. Әйтәм, ашыйбыз без бүген дип. Гамил абый әйтә, хатыныңнан сорады. Апаем, син өйдә бүген дип. Әйе. Мин дә күреп торам, сез икегез дә салатка ябыштыгыз, ягъни ясыйсыз. Ясарга, ясарга. Ясыйбыз ул теге ясап бетергәч кенә. Әле ашарга түгел. Әзерлибез. Һәм инде салатларыгыз тәмле булсын өчен сез инде безнең тәмле партнерыбыз Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатыннан әлеге ризыкларны да өстәп җибәрә аласыз. Ә мин сатып алам. Бу продукцияне, әйе, ул бик тәмле, нәкъ менә өйдән сыер савып кергән кебек сыйфатлы, тәмле аларның сөтләре һәм инде катыклары. Бик рәхәтләнеп ашыйбыз семьябыз белән. Әйткәнемчә, бик сыйфатлы продукция, әлбәттә, инде барлык төр сөт ризыклары. Монда әле сөт белән катык кына түгел, монда кефирлары да, эремчекләре дә, әчмәтәннәре дә бар, бөтенесе. Әле хәтта кортлары да бар, әле майлары да бар. 82% менә шундый яңа чыгымы. Кортын күргәнем юк, пока. Бар, ди барысы да бар. Кефирлар, әчмәтәнне алабыз. Безнең республикабызның, Казаныбызның кибетләреннән сорагыз һәм шунда эзләгез, яме? Рәхмәт аларга да. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк, файдалы. Кыйммәт тә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәркем өчен сайлау бәхете. Һәм инде сезгә дә рәхмәт әйтер вакытлар килеп җитәр. Берничә минуттан башта аңарчы инде сезнең ризыкларга дегустация ясарга кирәк булачак. Дегустацияне ясарбыз берничә минуттан. Инде әйдәгез, салатларны турап бетерәсез. Сорыйм әле шулай да. Нәрсәләр өстәләчәк менә? Авокадо. Авокадо, безнең тавык, әлбәттә, фасоль. Шулай грецкий орех булачак моны бизәргә әйбәт өскә. Һәм инде безнең булачак менә майонез һәм әнә шушы әшмәтәне. Әшмәтән. Әшмәтән кирәк булачак. Сезнең рецептлар ошаган бугай. Кая, карыйм әле. Синең дә авокадо. Я, я. Фасоль. Я, я, минекендә сыр бар бит. Сыр, сыр. Аркы сырсыз. Минеке сырсыз. Сырсызмы? Сырны алды бит минем Сырлы. Мин синдә шуңа сырны зуррак сорадым теге. Сырлы, сырлы синеке. Яхшы. Яхшы, аерылып торыр дип ышанабыз инде салатларыгызны. Ярар. Ә хәзергә, дуслар, тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Ашыйсы килә Булат, әйдә инде дегустация яса дип ашыктыра мине тапшырубызга килгән катнашучылар һәм мин аларны аңлыйм. Чөнки монда үзләре өйләрендә пешергәндә ризыкны кабып та карыйлар да, монда камера булгач алай эшли алмыйлар. Шуңа бүген, дуслар, иң беренче булып үзем хәзер дегустация ясыйм. Барлык пешкән ризыкларга инде Гөлгенә исемле кызның ризыклары тәмле булган микән? Илгиз исемле җегетнекеме? Мин, беләсезме, һәр вакыт гел менә сул яктан башлый директор ризыкларга дегустацияне. Традицияне бүген бозам, беренче тапкыр гомеремдә. Ага, ну ладно. Чөнки күптән аш пешергәннәре юк. Шурпа. Шурпа. Безнеңчә шурпа инде ул, шорба инде ул теге. Бисмилланы әйтеп капсаң тәмле була. Исән калсаң без дә ашыйбыз. Башта шурпасын гына. Әйдә, әйдә. Нәрсә? Җитми. Тозга бераз җиңелрәк. Но Шыр- ансы начар түгел. Тозга җиңелрәк бераз, мин ничек бар шулай әйтәм. Шулай дип куштыгыз бит, алдамыйча. А. Тоз күп ашарга ярамый. Пештеме? Пешкән. Чәйнәп Ит булды? пешкән. Бәрәңге. Чәйнәдем, Чәйнәп йоттым хәтта. Бәрәңге тик пешми инде. Шулпада әлбәттә бәрәңге пешә. Әйе. Әлбәттә, Бик бәрәңге тәмле пешә булган. шулпада. Мин үземә калдырыйм әле, яме. Аһа. Мин аннан соң моны үзем ашап Ой, бетерермен. рәхмәт. Үземнеке була. Так, салат. Бераз гына салып алсам ярыймы шулай менә? Әз генә, әз генә ит. Ите дә керде. Так, матур итеп әле бит бизәгәнсез оформлениеләре. Мин сиңа әйтим, авокадо да бармы? Бар. Нәрсә бар шуны аттым дигән салат. Әйе, нәрсә бар шуны аттым дигән өр яңа салат. Мунча ташы театрыннан. Һәм өстенә әчтерхан чикләве. Сибепкән. Но! Витамин. Ну, Но. Но тәмле булган. хей. Молодец. Ой, рәхмәт, Рәхмәт, яме. рәхмәт, рәхмәт. Бик тәмле. Бик туклыклы һәм бик тәмле. Майонез белән бер салатны да бозып булмый беркайчан. Ай, дөрес. Әйе, менә. Майонез булса. о. Я, Илгиз. Кил кунда, кил кунда. Кил кунда. А? Безнең Ну, авылда чуашлар бар. әлбәттә, Булат, ирләр пешергән ризык тәмлерәк була хатын-кыздан, чөнки аларга фәрештә канатын кагып булышып тора Олай дигән мактама элекләр. инде. Туктале. Әйдә. Әйдә, әйтәбез. Трен алабыз шул. Син бик матур. Ничек өйдең син моны шулай? Менә Ничек алган кирпеч игәнсең менә. Һәрберсе менә шулай бармак белән тезеп утырдым. Һәрберсе. Әйдә. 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 Бисмилла әйтеп. Сыр үз эшен эшләгәнме? Сыр. Сыр тәмле. Сыр. Менә сыра хәзер Булат, сыра гына күрдеңме? Сыдыра гына. Әйе. Ага. А, Калмады. менә. Бар әле, бар, бар. Минеке калды. Вот синең сыр ничек итә, күрдеңме? Күрдеңме? Әйттеңме син Сырлаган. сыр? Әйдә хәзер. Могҗизалар ясый сыр. Монсында да сыр. Ну, Шунда да сырмы? бәрәңге. Монда Бәрәңге ашаган бар иде. Бәрәңге Бәрәңге ашадым инде. әйе. Йодрык кадәрле, йомры Суган, гәүдәле. суган, помидор, Ах, тәмле. фарш. Тагын нәрсә бар? Фарш булса инде без. Эй, Әппәк. фарш. Тагын шул сыр. Фаршны яратабыз инде без. Ит инде, мясо. Масса. А, На. На. Һай, Кетертәп тора дигән исеме. бәрәңгесе дә кетердәп тора. Менә дигән Ничек? тәмле. Ничек? Тотып торам, хәзер җыгылып китәсең. Телен җотты. Тәмле. Күрдеңме? Ай, молодец. Әле молодец. Пешкән барысы да үз урынында. Тозы да җитә. Гөлгенә апа салды. Үзенә салмады, миңа салды. Үземә дигәнне сиңа салдым. Я, тыңлагыз минем вердиктны. Сез молодцы, конечно, икегез дә. Әйе. Ага. Ну? На, на. Сез шундый әйбәт юмористлар. Ну? Икегез дә. Шундый күңелле сезгә караган сәхнәдә. Ну? Я, Барган саен концертыгызга барасы килеп тора. Ну, ну, самое главное. Һәм Һәм ну, салатларыгыз да шәп. Ну, самое главное. Тәмле булган салатларыгыз. Так, так. Һәм Рецептларыгыз да бик тиз әзерләдегез. Ага. Икегез дә шундый оста сөйлисез. Бүген дә шундый күңелле булды сезнең белән. Ага, ну. Ризыкларыгыз да төшеп урнашты менә хәзер. Юк, реакция Һәм- юк, реакция юк. Юкмы? Нормаль. Нормаль. әйбәт, әйбәт, әйбәт. Шуңа күрә икегезгә дә бишле. О! Рәхмәт, рәхмәт. Икегезгә дә бишле. Шундый дус тату сез менә шундый бер коллектив беләсезме, шундый теге гаилә булып монда да бер-берегезгә ярдәм итәсез, сорыйсыз, монда киңәшләшәсез. Ну, молодцы инде, в общем. В общем, бик Рәхмәт. молодцы. Юк. Яшьләр белән. Бүләк. Бүләк. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы. Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге зур 1 литрлы кәчтрүлләр сезгә бүләк. О, Гөлгенә ханым, ай Гөлгенә ханым. рәхмәт. Ай рәхмәт. Чын күңелдән пенсиягә чыгуыгыз белән котлыйбыз, яме? Рәхмәт. Әйе, аналыгыз тууыгыз Пенсия белән котлыйбыз, әйе. Я, Пенсионный фондта сезгә бүләк дигән. Әйе, бүләк. Пенсионерларга. Тәмле белән кызлар, кияүләр, онык менә хәзер оныкны, Онык. оныкны. Әйе. Менә аның порциясе инде монда менә. Кода кодагыйлар белән. Аларны әйе сыйлап. Яме матур пешерешеп, ашашып шунда бергә сыйланып матур яшәгез. Обязательно рәхмәт бик зур. Шундый ук шундый ук кәчтүр сиңа. Синдә гаилә бар бит. Әйе, минем малайга ботка пешергән. Малайга ботка пешергән. Һәм гомумән онытмаска кирәк, менә э, искәртәм, э, Кукмара табаларын алганда, табаларын, савыт-сабаларын, карагыз, аларның төбендә фирменный логотиплары бар, я, менә шул Кукмара дигән. Менә шуларны алыгыз. Алар бар Инстаграмда да, аларга языла аласыз, анларның төрле акцияләре узып бара. Э, уза- Кайдыр анда гастрольдә барганда шолт акциясендә катнаштым, хоп, бүләк оттым. Без бит әле не, Кукмарага баргач, Кукмара э, концертлар залы кырыенда гына Кукмара дигән табаларның кибете тора. Әйе, шул. Шуннан кайтканда автобус шалтыр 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 гөлте Кукмара табасы белән генә. Ияреп Ияреп. Точно, точно шулай. Бик яхшы таба. Бик яхшы әйбәт. Ай, рәхмәт. Рәхмәт сезгә икегезгә дә. Я. Рәхмәт. Менә яңа еллар җитә. Тиздән бер атнадан тамашачы сезгә карап тора. Әйдәгез, теләкләрегез булса, рәхим итегез. Кем башлый? Гөлгенә апа. Әйдә. Э, Әлбәттә инде мин иң беренче шушы м, э, телевизор караучы хөрмәтле тамашачыларның һәркайсын якынлашып килүче өр яңа ел эт елы белән э, котлыйсым килә. Әлбәттә инде эт елында инде эт шикелле яшәмәсәк иде, бер-беребезне аңлап, саңлап, хөрмәт итеп яшәргә насыйп итсә иде. Һәркайсыбызга Аллаһы Тәгалә озын-озак гомерләр биреп, тазалыклар биреп, балаларыбызның, оныкларыбызның игелеген күрергә насыйп итсә иде. Һәм инде шулай ук э, минем сәлам әйтәсем килә үземнең гаилә э, членнарыма, үземнең яраткан иремә, шулай ук инде э, яраткан кода кодагыйларыма, ике яктагы кияүемә һәм инде самый главный Аллаһы Тәгалә биргән зур бүләк инде ул минем оныгым, кечкенә кызым Зәринәгә. Зәринә, Мин сезне сәлам. яратам. Я, Илгиз, әйдә. Мин телим хөрмәтле тамашачыларга яңа елда бар тик яхшы хәбәрләр генә ишетергә насыйп булсын. Инде хөрмәтле тамашачылар сезне концертыбызга чакырып калабыз. Казанда 15 февральдән 25 февральгә хәтле концертларыбыз узачак. Чамаламадык дигән өр яңа тамашачы, тамаша Тамаша, Тамаша, тамашачысы да, тамашасы да барысы да өр яңа. Инде сәлам әйтәсем килә үземнең гаиләмә, хатыныма, малаема, әтигә, әнигә, әби, әбигә, бабайга. Күршегә, күрше подъездагы. Күршеләргә. Әй, мин бит старший по дому. Бөтен домга сәлам әйтәм. Инде үзебез ТСЖга. ТСЖга. Юк. Бездә ЖКХ, ЖКХ. ЖКХга. Тагын сәлам әйтәсем килә безнең автобус йөртүчебез Зөфәр абыйга. Менә Казанга килдем, мине кунак итте гаилә белән. Аларда ашадык, эчтек, кундырдык. Хәер озатта җибәрәм диделәр. Сәлам, Рәмзия апа, сәлам Зөфәр абый. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Булат, сиңа да рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт килгән өчен. Вакыт табып килгән өчен белмичә калдым, нигә шундый костюм кигәнеңне менә. Шунысын гына Мин бит мунча ташында повар булып сәхнәгә чыккан идем, повар булып. Шуңа шундыйны киеп килдем. Сиңа гына дип. Нигә мунча ташында мин повар ролен башкарам дип. Әйтәсең, шуңа киенеп килгән микән? Юк, юк, сәхнәдә, сәхнәдә. Ярар, аңлашылды, бик зур рәхмәт. Инде сезгә тагын бер кат бик зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнегез өчен э, иҗади уңышлар теләп калабыз. Инде залларыгыз һәрвакыт шыгрым тулы булсын. Амин. Э, юмор иҗат итәргә һәрвакыт илһам да килсен, илһамияләре дә килсен, барысы да килсен. Кызыклы, сыйфатлы юмор ясагыз. Э, әле монда 38 ел гына түгел, булсын 83 елда сезнең юмор театрына киләчәк. Шулай, шулай, амин, шулай булсын. Гаилә бәхете теләп калам һәм дуслар. Якынлашып килүче яңа еллар белән әле алдагы атнага очрашырбыз. Инде бу елны бергәләшеп озатырбыз. Ә бүгенгә нәрсә? Сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм тәмле көрәшне Татмуз ТВ телеканалында атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!